Мөсимдә күптән көтелгән пляж ясалгач, береге халык агылып кына тора. Тик мөсимләргә озаклап юл итәргә генә язмаган. Суның лаборатор тикшеренү нәтиҗәләреннән күренгәнчә, гигиена нормативларының артуы ачыкланган. Бу исә куркынычсызлык күрсәткечләренә туры килми. Суны тикшерү эшләре бара, пока суның шул берәр ротна определенный датасы юк инде аның. Әйткәчтен бөтен ограниченияларны алып, су керә башlayacakбыз. Көн кызу бөтен кешенә су керәсе килә. Берсенең дә өйдә ятасы килми. Эссе һава кешегә әйтә торасың, керә торалар. Халыкның санитар-эпидемиологик иминлеген тәэмин итү максатыннан Мөсим пляжында су коюуны тыю турында аншлаглар урнаштырылды. Пляжда су сыйфатына производство контроле алга таба да дәвам итәчәк. Су кіргенде сәлемәтлеккә дә бик файдалы бит инде. Җәйкене су керәсе килә, ял итәсе киләс булса да. Хәтерләдек инде өстә ярамый. Шулай да кирип чыгасы килде инде. Халык түземсезләнеп пляжның кабаттан ачылуын көтә. Ачык һавада ял итү өчен урнаштырылган ятакларның әлегәчә бушап торганы юк иде. Биредә су коену һәм кызыну өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Кабаттан үткәреләчәк лаборатор тикшерү нәтиҗәләре дә уңай булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.